Бүләк яңалыклары. Тай-да-дай-да-там, там-там-там-там. Исәнмесез, дуслар! Бүгенге передачасын Бүләк яңалыклары тапшыра Ләйсән Приоловна һәм... Илгиз Макасимович! А что не хлопаем? Наши репортеры провели социальный опрос. Среди отдыхающих лагеря Бүләк! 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 Давайте дадим им слово, Вася. Почетче говорю. Иң яраткан Айдаман. Бу трудный вопрос, конечно. Эм, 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 Әйдәгез, мин әйтәм, ул Гаяз абый һәм Резеда апа. Бу минем мнение. Минем иң яраткан Айдаманым ул Гөлфия апа. Минем бөтенесе. Алсу апа и Венера апа. Энже апа, Марат абый. Ау. Спонсор нашего сегодняшнего показа Святой Источник. Прямо с гор, как наши ведущие. Лагерьда сезгә нәрсә ошый? Эм, Бу тоже трудный вопрос инде. Нык трудный. Менә ошый, ошый туалет миңа ошый. Ашханә, мин когда ем-ем, бу ашханә называется, ашханә. Әкерен бию булмаганга сез нәрсә уйлыйсыз? Миңа барыбер. Нәрсә бу? Бүген Марат абый дәресләр вакытында татар сектасын үткәргән. Балаларны яланаяк килеш яңгырда йөгерткән. Әйе. Сезнең бүген сезнең алдыгызга туры трансляция тәкъдим ителә суд залыннан. Кайда безнең корреспондент таныштырачак сезне булмаган оятсызлык белән. Сүз бирелә Исламиягә. Ул хәзер Бүләк исемле реогональ суд залында. Вакытта мин алып барам туры трансляция, кая булагач суд, Бакилов Рустам өстеннән. Ул ШТК унбишенче Актаныш алыннан катнашучы, ә менә ул үзе. Камера лапкуй! Камера лапкуй! Балкимов Рустам 15 күбәләккә йөкем ителә, чөнки ул ике көн дәверендә үзенең серле дустына бер бүләк тә бирмәгән. На территорию лагеря проник Халк. Страшный Вася, как черт мамой клянусь. Этот нелегал поселился в четвертой домике. О, бабай! Нельзя так с Халком обращаться. Ты чё? На завтрак, обед и ужин на этом месте собирается много, большое количество людей. А здесь к вечеру стягивается еще большее количество людей. К вечеру начинает холодать, поэтому одевайтесь потеплее и занимайте места заранее. Что случилось? Что случилось? Я не тут, я... Что случилось? Дискотека кызлар бию безгә кирәкми. Дөньяда иң татлы ризык ул котлет. Бу бит котлет, бу бит котлет. Бу бит котлет, бу бит котлет. Бу бит котлет. Бу бит котлет, Ладно, бу бит ладно, Алмаз котлет. и Ренат, завтра тебе котлеты, сегодня тебе. А, ну все. А, ярый. Игътибарыгыз яшен рәхмәт.